Һәм шулай Алла Субхану ва Тааля Нур сүрәсенең 31-нче аятында әйтә: "Тубу илаллаһи җамиъан айюхал муъминун лааллакум туфлихун". Эй сез иман китерүче бәндәләр ди. Эй Аллаһка ышанучылар, Аллаһны бар дип танучылар, Аллаһка гыйбадәт кылучылар, барыгыз да ди Аллаһка тәүбәгә килегез ди. Ягъни гынаһ кылуларны ди киметегез, гынаһ кылулардан туктагыз ди. Гынаһ кылулардан ераклашыгыз, читләшегез ди. Бәлки сез шушы гынаһ кылулардан туктау сәбәпле уңышка ирешерсез ди. Ягъни бу дөньяда, ахирәттә дә бәхетле булырсыз ди. Әйе җәмәгать, чынлап та менә Аллаһка ышанган кеше, ул нәрсә ул гынаһ, нинди гамәлдән Аллаһ Тәгалә риза түгел, нинди гамәл сәбәпле Аллаһ Тәгалә безне җәзага тартырга мөмкин, шуны белергә, омтылырга бурычлы. Һәм шуны белгәннән соң моны эшләүдән туктарга бурычлы. Чөнки беләбез, ничек Аллаһ Тәгалә Шура сүрәсенең 30-нчы аятында да әйтте: "Ва ма асабакум мин мусибатин фабима касабат айдикум". Сезгә ирешкән барлык бәла-казалар, авыртулар, ширләр, имгәнүләр, башка төрле проблемалар бары тик сез эшләп алган гынаһлар сәбәпле генә ди.